Удмуртияда Россия регионнарында топланып эшләүче татар эшкуарлары форумы узды. Форумда илебезнең 8 республика һәм өлкәләрендә һәм Кытайда күптән инде оешып үз эшләрен уңышлы алып баручы шәхесләр катнашты. Шул ук вакытта татар халкының үсешен тәэмин итүгә, туган телебезне, динебезне, милли гореф-гадәтләребезне саклап калып, үсеп килүче буынга тапшыруда бихисап эшләр башкаруы турында сөйләделәр. Ижауда узган форум эшмәкәрләр клубларын бер йодрык булып, тәҗрибәләре белән уртаклашып эшләргә дигән карарга килде. Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев Әгерҗе төбәге егете. Ул Россиянең төрле төбәкләрендә гомер итүче татарларга ярдәм итә. Татарларның үз аңын үстерүдә, телебезне, динебезне саклап калу юнәлешендә әйдәп баручы штаб үз эшендә татарлар белән генә шикләнми, башка төрки халыкларын да чараларга җәлеп итә. Шул ук вакытта халкыбызның пассивлыгына да гаҗәпләнә Рөстәм Ямалиев. Удмуртиядә яңа оешкан клуб вәкилләренә теләкләрен җиткерде. Benim təqdimlər onlar birinçidən biznes. Onlar üzara aralaşıb pozitiv bulsun hər bir kişide. Hər bir kişinin şunday niyetləri bulsun, buluşu, bir-birisi bilən aralaşu, birgələyib şulay ettirib. No, onlar şulay işləri onların barır. Şunday yaxşı jigitlərmi də yılğan. No, əzrəqdəki tatar yuşmalarga buluşub, tatar yaşlarga buluşub, musulman meropриятияларга әзрәк менә булышулар киләчәктә инде бик яхшы булыр. Оның бәрәкәте кирәк менә. Куаныч, бәрәкәт шулай иттереп, хәзер бит шундый замана кирәк яшьләрне безгә чакырып инде татарлар, без менә Мәскәүдә тюркский халыкларны да бергәләп җыябыз. Тюркскийларны, башкортларны, киләчәктә алар бу уйларны да уйларлар дип мин аларга уже әйткәнмен бар. Тау белем бирү үзәге бу көнне балаларны түгел, өлкәннәрне каршы алды. Алар Россиянең 8 төбәгеннән татар эшкуарлары. Милләттәшләребезнең максаты белем туплап, бер-берсеннән үрнәк алып, яңа алымнар кулланып, эшләрен тагын да уңышлы алып бару. Россия регионнарында татар эшкуарлары клублары инде берничә дистә ел эшли. Әйтергә кирәк, Удмуртия егетләре Ульян өлкәсендә булып, анда эшкуарлар клубы белән танышып кайтты. Казан, Саранск шәһәрләреннән татар эшкуарлары белән тыгыз элемтә булдырылган. Форумда катнашучыларны татар дөньясына кагылган мәсьәләләрне генә шишәргә түгел, эшкуар милләттәшләребезне җирле предприятиеләр белән таныштыру һәм аларга республикадагы инвестицион мөмкинлекләр турында да җиткерү күздә тотыла, диде очрашу алдыннан Удмуртия Республикасының Дәүләт Советы депутаты Рамил Гайнуллин. Бөтендөнья татар конгрессы инде күп еллар Россиянең төрле төбәкләрендәге эшкуарлар белән элемтә булдырды. Алар белән Казанда очрашып торалар. Моны Татарстан Республикасы хөкүмәте дә хуплый. 27-28 ноябрьдә кабат Казанда эшлекле татар форумы билгеләнгән. Аларның бер өлеше промышленность, икътисад тармагында эшләсә, икенчеләре авыл хуҗалыгы эшкуарлары. Татарстанда эшкуарларны милли тормыштагы үзгәрешләр белән дә таныштыралар. Төрле чараларга чакыралар. Тиздән алар Татарстанның Мөслим районында Россия күләмендә оештырылачак Казымәсе фестивалендә очрашачаклар. Алар һәрберсе үз регионнарында татар мәдәниятенә, татар мәгърифәтчелегенә, татарның рухи үсешенә алар төп инвесторлар булып торалар. Бу эшне аларга кем кушкан? Күрәмсең, әти-әни тәрбиясе, шулай алар тәрбияләнгәннәр, һәрбер татар эшмәкәре үз регионында, шушы татар иҗтимагый үзәкләрендә, Дөнья татар конгрессы кысаларында, милли мәдәни мөхтәриятләр кысаларында бу эшләрне алып баралар. Бу безгә бик яхшы мөмкинлек бирә яңа логистиканы урнаштырырга, яңа элемтәләр, эшмәкәрләр һәм төрле юнәлештәге предприятиеләр арасында. Һәм безнең Татарстан белән Удмуртия Республика арасында хөкүмәтләр арасында килешү бар. Ул килешүне бит әле реаль контент белән тутырырга да кирәк. Ана бу шуның бер адымы.